Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендә оештырылган чарада Менделеев шәһәре, Нурлат һәм Мөсим районнарынан 3 команда составында 30 укучы үзләренең осталыкларын сынады. 2 ел рәттән республика күләм график дизайн буенча креатив исемле конкурс оештырабыз. Елда безнең катнашчылар арта. Бу елны безнең 3 район катнаша. Мөслим районы, Менделеевскидан укучылар килде һәм шулай ук инде Нурлат районыннан. Зурлар һәм кечкенәләр төркемендә үткәрелгән бәйге кызыклы форматта оештырылды. Визуаль коммуникация сәнгате, ондагы сурәтләр, шрифтлар һәм композициялар олысына да, кечесенә дә бердәй кызыклы булды. Я приехала с Менделеевского района. Первый год вот участвую в этом конкурсе. Меня привлекает разнообразие, то, что за этим будущее стоит 100%, и то, что это поможет мне дальше как-то продвигаться. Участвую в этом конкурсе уже 2-й год. Мне больше всего нравится в графическом дизайне это подход к технологиям. Новые технологии, и это интересно. Меня привлекло графический дизайн тем, что в будущем я хочу стать дизайнером и решила начать вот с ЦВР. Я в этом конкурсе участвую в первый раз, в первый год. Я люблю в компьютере поиграть, либо что-то, например, прорисовать. Вот на данный момент мы рисуем разные роботы или что-то такого подобное. Кто-то рисует на ручкой электронной, а кто-то просто контурами это обрисовает. Просто моделями сразу ставит и рисует. Күпләр өчен әлеге шөгыльләре киләчәккә бер юнәлеш булып тора. Укучыларның күбесе график дизайн буенча укуларын да дәвам итәргә тели. Текст, формалар, төсләр, фотографиялар һәм символлар белән кирәкле мәгълүматны аудиторияга җиткерү өчен эшләүче дизайнер һөнәренә киләчәктә аеруча зур ихтыяҗ булыр төсле. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.